Нәрсә, кызлар, әйтәбез, һәркемгә уңышлар. Монда сам факт катнашу инде шулай. Катнашу, бер-берегезне күрү, сагынгансыздыр. Мин сезгә исәнлек саулык телим. Авыртмагыз, шулай итеп аралашып, матур итеп яшәргә язсын. Сездән башка бер кая да китеп булмый, рәхмәт сезгә. Инде бөтен кешеләр бүләк белән кайтып китә диделәр. Шулай ук минем үземнең дә яңадан бүләкләрем бар. Берештән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөлбакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыерын да савабыз, без печәнен дә чабабыз. Кирәк икән Инстаграм каналын карап баручыларыбыз, безнең янда Низамов крестьян фермер хуҗалыгының алдынгы сыер савучысы Галимуллина Гөлсинә Госман кызы. Гөлсинә апа, хәерле көннәр. Гөлсинә апа, сез бүген шушындый зур ярышка килдегез. Настроениелар ничек? Кәефләр ничек? Әйбәт, әйбәт. Гөлсинә апа, сез авыл хуҗалыгы өлкәсендә ничә елдан бирле хезмәт куясыз менә? Бик күп инде. Бик күп инде. Мондый конкурста әле менә бүген безнең Беренче савымчылар катнашам. Беренче тапкыр Әйе, катнашасыз. беренче катнашам. Гөлсинә апа, сезгә алга таба да уңышлар, саулык, сәламәтлек, хезмәтегездә уңышлар теләп калабыз. Өлгер егетләр ярый итә чибәр авыл кызларын. Саклап, яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәрчак авыл егет кызлары. Гөрләп балкып кына